итүче, үзенең ачуы белән җәһәннәмгә салучы, бердән-бер гыйбадәткә лаек булган зат Аллаһ субханаһу ва таалагә ирешә иде. Сөйкле Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва салламга салаватларыбыз, сәламнарыбыз ирешеп, инде безгә аның артыннан ияреп, аның өммәтеннән булып, аның улуг фазиләтләрен я Раббым тагын да олыгайтсаң иде, безгә аның артыннан иярүчеләрдән булып, аның шәфагатенә шуларга насыйп итсә иде. Инде бүген Рәҗәб аеның 19-нчы көне, җомга көн, Аллаһ субханаһу ва тааля ушбу мәчетләребезгә килүче һәммә мөмин мусламан кардәшләребезнең атлаган адымнарыбыз саен гөнаһларыбызны кичерсә иде. Әҗр савапларын ирештереп, инде бу дөньяда да киләсе дөньяга дәрәҗәгә ирештерсә иде. Мин шаһид итәмен, Аллаһ Тәала бар, Аллаһ Тәала бер һәм Аллаһ Тәаладан башка илаһи зат юк. Һәммәнең сөйкле Расулы Пәйгамбәре Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям. Инде элеккеге борынгы заманнарда кайчан әле кешеләр урман кырыйларында кыргый хайваннар янында яшәгәндә, кайчан кыргый хайваннар любой вакыт йортка кирип, өйгә кирип, үзеңнең балаңнымы, яки якыныңнымы, яки өйдә булган йорт хайваннымы урлап чыгып киткән заманда, кайчан бер племе икенче племега сугыш ачып, ярты авылны үтереп, аның бөтен милкен урлаган заманнарда, кайчан бер җирдән икенче җиргә барганда, ягъни сәяхәт сәфәр кылганда, любой вакыт караванга дошманнар һөҗүм итеп, любой вакытта үлем янаганда, когда каждый угол, из каждого угла, из каждого темной стороны была опасность, ниндидер хыянат, ниндидер һөҗүм булган заманда, кешеләр үзләрен саклыкта итеп туймадылар. Люди не чувствовали себя в безопасности. Алар һәр вакыт куркыныч янаганын тойдылар. Һәр вакытта алар ниндидер бер дошман килүе турында уйладылар. Һөҗүм күрделәр. Алар һәр вакыт бер заман булмады, алар үзләрен тыныч заманна тойганнарында. Менә шушы вакытта булдымы алар арасында ышанмаганнар? Тик были ли среди них в это время те, которые не уверовали? Атеистлар булдылармы? Менә бүгенге көндәге шикелле атеистлар. Ягъни атеистлар кемнәр инде алар? Алар бөтен әйберне инкар итүче. Не верующий ни во что. Просто природа, просто сама по себе бара дип әйтүчеләр. Ягъни коммунистлар кебек әйтүчеләр. О заманнарда һәрбер кеше нәрсәгәдер ышанды. Мин әйтмим, алар бөтенесе дә мусульман булдылар, инанучылар булдылар дип. Юк, мин әйтәмен, алар һәрберсе ниндидер бер көчкә ышандылар. Чөнки алар өметләнделәр, курыктылар, хәсрәттә булдылар һәм ниндидер бер көчнең ярдәмен көттеләр. Булсынмы алар язычниклар, булсынмы алар насарлар, яһудилар, алар ышандылар үзләренең. Шул вакытта хак ислам динендә булган мусульманнар бар. Бу вакытта безопасность булмады. Менә исегезгә төшерик. Без һәрбез дә белгән бер хадистә Умар ибн Хаттаб радиллаһу анһу әйтә. Без ди кашандай сәяхәт кыладыр икти. Ягъни араб утравын беләсез бөтенегездә. Шуллар условиялар жесткилар арабта. Араб ярым утравында. Менә алар кашан сәфәр кылдылар, алар әйтәләр, ислам дине хәтле җаһилият заманында, во времена невежества. Без ди сәяхәт кылганда ди, в начале пути из теста лепили себе идолов ди. Шулай. Ягъни камырдан үзләренә сыннар ясыйлар иде. И на протяжении всей дороги молились инде, просили у них ди, чтобы мы благополучно до конца дошли пути ди. Барып кайтып җиткәчтән соң, когда сәяхәт уже все закончился, уже пришли обратно домой, ничидрик ди, шушы идолларны ашыйдыр ди. Тестадан ипидән ипи ашыйдыр. Ягъни бу нәрсә турында сөйли. Улар бу вакытта шундый куркыныч булган заманында опасность һәр угылдан булганда, безопасность булмаганда, адам баласына нәрсәгәдер ышанырга кирәк. Ышанмаса, харап була.
Менә инде безнең замана. Кыйбатлы тимер машиналарда җөрибез. Безопасность, мондый бал, тигендей бал, Volvo тигесе монысы, менә бу тимер мине спасать итә. Машинага кирип отыргачтан соң без бер качында уйлабыз, хәзер менә бер нәрсә була минем белән. Юк, без чувствуем безопасность машинада. Чөнки машина кыйбатлы, иномарка, проверенный. Шулай. Без самолетта очканда очабыз, бер нинди курку юк. Меңләгән кеше очты, миңа хәтле миннән соң оча, самолетлар тимердән ясалган. Если даже бер нәрсә булса да, меня спасут, парашют бар, ни бар, нормально. Мин безопасность. Ия кайтабыз, 16-нчы этажга менәбез, 17-нчы этажга менәбез. 100-нчы этажлар бар, минем янда. 100-нчы этажлар бар. Железобетонный ясалган. Так кирпичтән ясалган. Җимерелми, нитми. 100% мен безопасностьта. Шулай. Без бөтенебездә безопасностьта. Нәрсәдә, если даже что-то случится, не со мной. Если даже нәрсәдә бәрелсә, нитсә булса, спасемся. Спасут. Шулай бит. Все бөтенебездә безопасностьта. И нәрсә китерә, нинди әйбер китерә бу безопасность? Гафләткә китерә. Беспечностька китерә. Элекке вакытта кешене үпкәләтергә курыкты. Гунах кылырга курыкты. Даже если мусульман булмаса, бүтән динне булса да, икенче кешене үпкәләргә онытты. Чөнки нәрсә, ул әйтте, кире кайта диде. Вернется это диде. Бу көндә менә бу безопасность, мин нәрсә генә эшләсәм дә, нәрсә ясам, безопасность минем белән ничего не случится. Карак кирсә иеме. Полиция килеп тута, иртәгә икенчесен барыбер алам. Килеп кыйнасалар, тотабыз нитә. Акшамны алсалар, кайтарабыз. Банк нисәләр, кире кайтарабыз. Менә шушы беспечность кешене алдым, бер нәрсә булмый, моны таладым, миңа бер нәрсә булмый, утырттылар, чыктым, битте. Менә бу гынахыга батарабыз. Беспечностька китергән, әлбәттә безответственностька китерә бу безнең менә шушы безопасность. Бер нәрсәдә булмый минем белән. Кеше гынахыга ката. Менә шушы гынахлар кылган заманда шушы нидә, менә без хәзер инде без үзебезне мусульманнар дибез. Аллаһка инанучылар, изгелек таратучылар дибез. Менә искә төшерик әле. Нәрсә турында без борчылабыз? Вот шушы безопасность шурында, когда у нас все вроде бы как все мирно, спокойно, безопасно, про что же мы беспокоимся? Нәрсә турында без фикерлибез? К чему мы стремимся? Әлбәттә, самое лучшее время для этого җоклар алдыннан үзеңнең планнарын төзегән вакыт. Когда вот в это время җоклар алдыннан син иртәгә нәрсә эшлим дип уйлаган вакыт. Менә әйдәгез бөтенебез бергә уйлыйк, фикерлик. Менә кичә сәгать кемдер 10-да йоклады төнге, кемдер 11-дә, кемдер 2-дә. Шулай. Җоклар алдыннан тешеңне җудың, битеңне җудың. Хәзер инде менә барып балаңны башымнан сыйпап, җокла улым, җокла кызым дип, йокыга яткырдым. Янында хатының иптәшең янына кирип, менә юрган астына яттым. Менә хәзер инде син планируешь. Кемдер планирует итә, ох, иртәгә пятница, иртәгә җомга, актык көн. Там бер көн эшендә 2 көн ял, наконец-то. Робит. Кемдер уйлый инде, бүген уны, зарплата вакыты җитте. Ничә сум түли икән? Яздым икән миңа бу премия. Әллә тагын язмадым икән? Үзе бер нәрсә эшләми, мин генә эшлим бөтенесен дип борчыла. Икенче кеше уйлый, машина ватылды, иртәгә кирәк, алыштырырга кирәк. Üçенче кеше уйлый, үзенең бер әйберен, дүртенче кеше üçенчесенең әйбер. Ягъни, менә шушы иртәгә буласы турында әйбер план төзи. Шулай. Менә безнең бөтен беспокойство. Менә нәрсә турында без борчылабыз, менә шушы борчыла инде җокыга китәбез. Менә җокыга китәбез, бөтен дөнья караңгылыкка бата. Кояш юк, йолдызлар чыга, тыныч бөтен җирдә, машиналар йөрдән туктый. Син иртә көтәсең. Ләкин менә Аллаһ Субханаһу ва Тааляның әмере төшә, бөтен дөнья селкенә башлый. Үрелди башлый. Ишелә, күзләреңне ачасың, янда яткан балаң юк.
Янда яткан хатының юк. Сине саклаган жилезный бетон әйбер синең аякларында. Кысылган бөтен дөнья, бер нәрсә күрмисең, тузан сулап булмый. Бөтен җирдә кешеләр кычкыралар, улыйлар. Нәрсә булды? Кыямәт көне җиттеме әле? Кая синең балаң, син бая сыйпаган? Кая синең хатының, кая син аны кушатлап яткан? Кая синең фикерләрең, уйларың, кайчан син уйладың, иртәгә моны эшлим дип, аның турында хәзерме уйлыйсың? Аллаһ Тәгаләнең әмре төште. Аллаһ Тәгаләнең азабы төште. Бөтен дөнья селкенеп, хәзерге заманда менә Төркиядә халат. Җир тетрәү. Без уйлыйбыз, без безопасностьта. Бездә юк андай әйбер. Ләкин Аллаһ Тәгаләнең әмре төшсә, кирфек тә күтәрелми. Кирфек тә күтәрелми. Аллаһ Тәгаләнең әмре төшсә, кыямәт көне шундый башланып китә. Без көтмәгән, без эзләмәгән, фикерләмәгән вакытта. Башылдык машинабыз турында, күпшәк алыштыру турында. Ләкин, оказывается, аның турында башыларга кирәк түгел икән. Оказывается, дөнья бер секундта үзгәрә икән. Нинди азап, нинди Аллаһ үзебезнең гунахларыбыз аркында. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Куръани Кәримдә әйтә, Адәм баласына һич тә авырлык килмәс, үзләренең куллары белән эшләгән гамәлләре аркасында. Үзебезнең эшләгән кулларыбыз аркасында гына безгә авырлык, хәсрәт, газап килә. Инде менә шушы вакытта безнең мөмин кардәшләребез шушы халәттә булган вакытта кайбер җүнсез телләр әйтәләр. Аларның Аллаһка ышанганнары аркасында диләр. Аларга үзләренең Аллаһына шушлай гыйбадәт кылганга газап диләр. Һич шиксез без моның турында сөйләшербез. Әмма дә ләкин без беләбез, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Адәм баласына газапны ике төрле вакытта, ягъни авырлык сынауны ике төрле вакытта җибәрә. Беренчесе, менә шушы кешене уйлап карагыз, без ятабыз ди, менә безнең бөтен дөнья ябылган ике таш арасында. Менә шушы вакытта безнең каршыбызда, без әле барыбер у вакытта, менә хәзер вакыт 4нче көн уже, 4нче көн, хәзерге вакытта хәтта кешеләр анда таш астында ята. Хәзерге вакытта шушы җир арасында ята. Беренче көнне әлбәттә кеше ышан Аллаһка инанучы булмаса да, атеист булса да, ул өмет итә нәрсәгә? Хәзер спасательләр придут. Сейчас меня спасут. 21 век, техника есть. Не отсталый без этого. Шаби, өмет итәләр. Первый ничәдер часмы или деньме. Ләкин менә инде кешеләр һаман 4нче көн 80-шәр сәгать яталар уже. 80-нән артып китте, 90 сәгать уже. Һаман кешеләрне чыгаралар җир астыннан. Әлхәмдүлилләh, исән чыгалар. 20 меңгә артык кеше үлә. 20 мең уже кеше үле килер. Күпме кеше гафләт. 20 мең ул менә Асинова Салават күпере, Радужный. Бер мизгелдә шуны хәтле кеше. Менә шушы вакытта беренче сәгатьләрдә без әле нәрсәгә дип өмет итсәк тә, икенче сәгать, өченче сәгатьтә, икенче көндә уже бөтен әбергә өмет юк, шул бетте. Мин монда үләм. Бу караңгылыкта минем актыклы сулышым. Мине беркем дә уже не спасет. Шулай. Синең каршында бөтен ишекләр ябылды. Булсынмы синең абыең президент, булсынмы зур кеше, властьта кеше, депутат. Кая? Юк. Таба алмыйлар сине. Синең булсынмы әниең, әтиең, абыең, туганың, күршең, врач, самый лучший врач. Беренче ярдәм. Самый богатый булсын синең дустың. Самый нефтяной. Беркем булшау ярдәм итә. Әлбәттә, һәр кеше нишлинде? Самый даже безбожник әйтә башлый: "О, Господи, о Бог, я Аллах, кишер, ты всемогущий, бөтен әмерне булдырасың. Мин гунах кылдым. Я Аллах, кишер, чыгар мине бу халаттан. Я Аллах, кишер, чыгар мине бу халаттан. Мин үзгәрәмен. Мин үзгәрәчәкмен. Икенче көнемне бүтәнчә яшәячәкмен. О, я Аллах, кишер мине, я Аллах, коткар мине. Я Аллах, балаларымны коткар мине." Самый даже неверующий сорый башлаячак. Будет просить. Бу Аллаһ Тәгаләнең бу вакытта бу Адәм баласына мәрхәмәтлелеге. Вот то, что случилось аның белән,
для него является лучшим. Не үшін? После этого Аллах Субхану ва Тааля аны спасает. Ол иманны булыр. Ол иншаллах бу дөньяда да, киләсе дөньяда да җәннәтлегә әйләнер. Аллаһка инанды, ышанды. Аллаһ та мәрхәмәтлеге бөтен ишекне япты, үзенең ишегеннән кала. Шулай. Ни өчен соң мусламаннарга килде бу авырлык? Ни өчен соң? Менә хәзерге вакытта карасагыз, аларда бит бер партия бар. Атеистлар, коммунистлар, кемнәр инде уныктым. Курдистаннар. Менә алар нәрсә ди? Менә алар ди, шушы, менә карасагыз ди, вся ди әйбер, кая каты самый большие разрушения мусульманнар күп яшәгән җирләр. Тех местах самые большие разрушения, где жили мусульмане. Алар әйттеләр, тәнкиттеләр, вот то, что они веруют всякого попало ди, из-за этого им пришла эта ди Божья кара ди. Алар көләләр. Шулай әйтәләр. Ни өчен соң? Ни өчен мусульманнарга Аллаһ Субхану ва Тааля Сириядә булсынмы? Кая әйтәләр хәзерге вакытта менә безгә моңа хәтле менә бу 22-22 елга хәтле әйтәләр, вот где мусульмане, там всегда война дип әйтәләр татарлар. Шулай бит, татарлар әйтәләр. Где мусульман? Менә хәзер үзләре дә воевать итәләр. Кем көтте менә шушы хәләтне? Хәзер менә чит илдә сугышып вакыт үтә. Берсе дә әйтмәде, что менә гел мусульманнар гына дип, менә Аллаһ Тәгаләне күрсәтә. Менә монда да инде никсен мусульманнарга сынау килде. Никсен менә шундый Аллаһ Субхану. Менә без әйтәбез, кайчан Аллаһ Субхану ва Тааля үзенең кулына мәрхәмәтлелек дәрәҗә, ягъни якынлыгын сорый, Аллаһ Тәгалә якын итәсе килә сине, дәрәҗәгә күтәрәсе килә сине, җәннәткә кирдеңме, җәннәтнең иң өске өлешенә пәйгамбәрләр янына кертәсе килә сине. Ләкин без Афләттә, менә бүгенге көн күрешне карыйбыз. Без иртәнге намазны укыйбыз, әлхәмдүлилләһ. Илә намазын укыйбыз, икенде намазын укыйбыз, кичке намазын укыйбыз, ястү намазын укыйбыз. Тәмам. Шулай бит. Ничек Аллаһ Тәгалә дәрәҗәгә күтәрсен, син когда фарз гамәлләр генә кылып яшисең? Самый сунны муаккадаларны гына кылып яшисең. Дәрәҗәгә Аллаһ Тәгалә сине яратсын өчен күтәрсен, сынаулар үткәрергә кирәк. Сынаулар үтәргә кирәк. Шуңа күрә Аллаһ Субхану ва Тааля Адам баласына сынаулар җибәрә. Иң яраткан Аллаһ Тәгаләнең куллары иң авыр сынаулар үттеләр, пәйгамбәрләр булдылар. Менә безгә дә Аллаһ Субхану ва Тааля аларга сынаулар җибәрә. Шушы сынаулар аркасында Аллаһ Тәгалә иншаллах бу дөньяда, киләсе дөньяда да дәрәҗәгә ирешәчәк. Аллаһ Тәгаләнең мәрхәмәтенә, мәхәббәтенә ирешәчәк. Менә уйлап карагыз, кая хәзер иң күп Аллаһка чын күңел белән, ихласлык белән ялварыналар, дуа сорыйлар. Мәккәдәме, менә хаҗ кыла торган җирдә. Әллә инде Төркиядәме, шушы авырлыкта. Кая күңел белән сорап, җылый сорыйлар. Әлбәттә, хәзерге вакытта Төркиядә. Монда ихлас күңелле кешеләр бигрәк артты, Аллаһ Тәгаләнең сынавы килде. Менә шуңа күрә дә хөрмәтле җәмәгать, мен башта үземне, соңыннан сезне чакырамын. Үлемгә һәрвакыт әзер булырга кирәк. Нәрсәгә син ышанасың? Тимер сине саклап калырмы? Железный бетон әйбер сине саклап калырмы? Ниндидер бөек булган бер абыең, дәүләттә булган абыең сине саклап калырмы? Юк. Аллаһ Субхану ва Тааля Куръани Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минеш шайтанир раҗим. Ва ма антум бимугҗизина фил арди ва ма лакум дуниллаһи ва майли ва ла насира." Әллә сез бу дөньяда качып җәза алдан кача алырсызмы? Ди. Вы не спасетесь бегством на этом земле, ди. Нет никого помимо Аллаха, у кого вы найдете помощи и защиты. Бу дөньядан бер нәрсәдән дә син кача алмассың, Аллаһның җәзасы төшсә. Ничто не убережет тебя. Аллаһның саклауыннан һәм Аллаһның сине яклауыннан, мәрхәмәтеннән кала. Ничто, никак ты не убежишь, если Аллаһ Тәгалә төшсә. Шуңа күрә дә безгә әзер булырга кирәк. Авырлык нинди генә авыр булса да Аллаһка таянырга кирәк. Машинага, железный бетонный стеналарга да түгел, тимергә дә түгел, нигә дә түгел. Юк, сакласа бар дип Аллаһ кына саклый.
Allah жазасы төшсә, сине беркем дә бер нәрсә дә саклый алмый. Инде без мәчетебездә шушы Төркия халкына үзебездән нинди дә Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә сораса, сез нәрсә эшләп яттыгыз, сезнең кардәшләрегез шундый авырлык, шундый сынаулар килгән вакытта, инде Аллаһ Тәгалә каршында без әз генә булса да әйтә алырлык булсын өчен, я Аллаһым, хәлебездән килгәнчә булышырга теләдек, дуа кылдык. Инде менә мәчетләребездә без Төркиягә карата ярдәм җыя башладык. Анда беренче кирәкле әйберләр, җылыткычлар, Төркиягә хәзер 1 градус, 0 градус салкын, бик каты салкын, кешеләрнең өйләрендә өйләре юк, машиналарда бензиннары юк яшәү итәргә. Шунда урамда гына шушы ватылган йортлары янында гына торалар. Җылы киемнәр кирәк, мендәрләр, юрганнар, курткалар, электрический приборлар кирәк, пешерә торган, пешерергә кирәкле булган, итәргә җылыта торган, итә торган. Менә безнең мәчетебездә без җыябыз, иншаллаһ тәгалә, мөмкин турыдан-туры Төркиянең посольствосына илтергә ул Казанда, Казан центрында. Мөмкин безнең мәчетебез аша монда калдырып, соңыннан мин понедельник иншаллаһ тәгалә илтергә исәп. Инде кем ничек булдыра ала бу эштә без катнашыйк, чөнки элек заманнардан бирле Осман хәлифәлеге хәзерге вакытта Төркия угнетенныйларны, ягъни авырлыкта калганнарны һәрвакыт ярдәм белән яшәделәр. Алар һәрвакыт бөтен дөньяга ярдәм итеп тордылар һәм һәрвакыт ишекләре ачык булды. Кайда гына нинди генә халыклар үзләренең илләрендә җәберләсәләр, алар бөтенесен кабул иттеләр. Татарларны да, Кырым татарларын да, хәтта еврейлар да анда качтылар, качан аларны кыстылар. Инде безгә бүген аларның яхшы булган изгелегә изгелек белән җавап кайту вакыты җитте. Инде бу эштә без катнашыйк, инде үзебезнең дугаларыбызда һәрвакытта аларга искә төшерик. Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән Аллаһ Тәгалә аларга җиңеллек бирсен. Инде бу авырлыклар, сынаулар алардан туктасын. Инде Аллаһ Тәгалә безне дә андый сынаулар белән сынамасын. بارك الله لنا في القرآن الكريم ونفعنا وإياكم بآيات الذكر الحكيم إنه الغفور الرحيم الجواد الكريم العلي العظيم السميع الدعاء.